Ниһаят туган илемә кайтып җиттем. Монда шул хәтлем рәхәт. Минем хәлләрем бик яхшы, үзең ни хәлдә? Хәзер бер минут көтеп тор. Азиз? Азиз Әхмәтов? Без бит синең белән бер мәктәптә укыдык. Җитте эшләргә өйдә киттек ял итәргә. Hey, bir егет бар, сөйлейм мен шул хакта. Шул шибәрне күреп мин булдым да хаста. Яныма килеп кызыклар сөйли туктамый да. Һәм миңа яратам дип әйтергә уйламый да. Ой, мин аны ошатып йөрим, ой. Кай тарафларда син җаный, ой. Нигә син килмәдең бүген, вай, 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 вай. Кап-кара, кап-кара, кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа бик кирәгең бар иде синең миңа. Кап-кара, кап-кара, кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа бик кирәгең бар иде синең миңа. Димә, димә, яратам да димә, әйтмә. Синнән башка матурлар бар хәтта күктә. Шулардан берсе миңа, син бәхетле бул. Сүзләрем яхшылыкка һәркемгә ачык юл. Ой, мин аны ошатып йөрим, ой. Кай тарафларда син җаный, ой. Нигә син килмәдең бүген, вай, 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 вай. Кап-кара, кап-кара, кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа бик кирәгең бар иде синең миңа. Кап-кара, кап-кара, кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа бик кирәгең бар иде синең миңа. Ильяс, нишлисең син монда? Нишләп кичә сменага чыкмадың? Ильяс? Кап-кара, кап-кара, кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда.